Hayırlı irte muhterem milletteşler. Minnen siңа сәлам тапшыруының шираттагы чыгышы. Күрешүләр бүген кыска булыр өчен ки безнең электрон почтабызда бары бер генә котлау хаты. Аны без Пенза өлкәсе, Сосновобор районы Индерка авылыннан алдык. Бүген әлеге авылда туып үсүче Абдрахимов Марат Фатихович үзенең матур 15 яшьлек юбилейлы туган көнен каршыла. Шул уңайдан аны ихластан Мәскәү шәһәреннән әнисе Равиля Ирфановна, әтисе Фатих Гаязович, әбисе Галия Касимовна, бабасы Ирфан Алиевич Купаевлар һәм әбекәе Зәйнәп Якубовна, апасы Юлия, тормыш иптәше Наил, сеңле Ясмина һәм энесе Надир Янгазиннар котлыйлар. Яраткан улыбыз, сөекле анығыбыз, шатландырып яшәүче инебез. Бүген синең бик матур туган көнең. Әле бала чагың үтеп китте дип әйтүләре дә иртәрәк шикелле. Ләкин син егет булып җитештең. Үзебез дә таң калып сиңа карыйбыз. Кай арада гомерләр уза торгандыр. Күрешүләр сирәк булса да, бел балакаем. Бар эшләребез синең киләчәгең өчен. Без сине нык сагынып яшибез, бик яратабыз. Иртә уянганда да, йокысыз төннәрдә дә, кич белән яткан вакытта да уйлар бары синең хакта. Алга таба да шундый ук актив, спорт сөючән. Укуларыңда уңышларга ирешеп, бары яхшы дусларга юлыгып кына яшә. Синдәй гүзәл балалар бик сирәк очрый. Әтиеңә, әниеңә өй эшендә ярдәмче бул. Яшьтән өйрәнгән һөнәрне гомер буе онытмас бул. Дусны сайлаган чакта да ялгышма син, ныклап уйла. Таныш белеш күп булса да, якын дус ул тик бер була. 15 яшың котлы булсын, чын күңелдән теләк телик. Алдагы туган көнгә дә бүгенгедәй теләп килик. 15 яшь тула сиңа улыбыз, асыл егет булып җитештең. Сиңа бәхет тулы озын гомер, без телибез йөрәк җимешебез. Яшә кайнап тормыш дулкынында, һәр мизгелнең белеп кадерен, бәхет өчен тудырдык без сине, бәхет белән үтсен гомерең. Атлаганда тормыш юлларында кыю булсын, бер үк сынатма. Кызганмыйча җанын бүлеп бирер, әткәйгән, якыннарын барын онытма. Кадерле энебез Марат, 15нче тапкыр язлар сиңа, бүләк итә җылы көннәрен. Шатлык белән үтсен гомерләрең, котлы булсын туган көннәрең. Гадел, гади һәм эшкерсез булу, изи һәрчак егет күңелен. Гел яхшылык эшләп күңелләргә бәхет белән үтсен гомерең. Марат, кабатланмас яшьлек бәйрәмең белән сине, киләчәк язмыш сукмагың иң матур җырларга тиң булсын. Һәр вакытта да синең хакта якыннарың, дусларың тик мактаулы сүзләр генә әйтсеннәр. Хәзерге матур җырны сиңа музыкаль бүләк итеп Индерка авылына юллыйбыз. Бәхетле бул, дускай. Гармонсыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Без идек, без 12 кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә, риза таңга канчы шулай шаярырга көлергә. Без идек, без 12 кыз идек, синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә
Җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар. Шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Без идек, без 12 кыз идек. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә чибәр кызлар пар иде. Бүгенгегә тәмам, мин саубуллашып кабат исегезгә төшерәм. Хатларны алданрак языгыз. Без көтеп калабыз. Хуш, сау булыгыз.